Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Мин Хәйретдинов Хөснетдин Фәррәхетдин улы 1925 елның август аенда туганмын. Сугыш вакытында кеше һәрвакыт яшәү белән үлем арасында. Хөснетдин абый, сезнең дә үлем белән капма-каршы очрашкан чакларыгыз күп булгандыр. Шулар турында сөйләгез әле. Без бу Тернополь дигән шәһәрне окружать итеп алдык. Хәзер окружать итеп алгач, немец монда калды, без бу якта. Безне самый менә шунда ут эченә тыктылар. Ә болар чыгарга монда тырыша, ә болар коткарырга тырыша. Но монда день и ночь гел ату да ату. Күрәсеңме, күрмисеңме? Лишь бы бер нәрсә кыймылдый, атышлы. Ә атмасаң ни? Шушы шәһәр Урал алынган бит инде. Шуннан хәзер монда бит инде солдатлар күп. Шушы солдатлар анда зур-зур биек йортлар инде. Барысы да җирдә түгел инде, шул өйләргә, һәрбер квартирларга пулемет утырткан, монда пушка утырткан. Безне атып утыралар. Шуннан соң без әллә школ, әллә нәрсә булды инде. Аста да коридор, монда да школга да ошаган ул үзе. Һәр беренче ишеккә барып сугылдык. Шар малаебыз үлде. Атып тора. Шуннан соң теге ыргыткан, юк, аткан кешене, солдатны үтермичә, без теге коридорга керә алмадык. Шуннан кердек, ничек керер хәзер өйгә? Ну, өйме, нәрсәме белмибез бит әле. Шуннан соң малайлар әйтә, давай, без атабыз әйме? Нидән? Пулеметтан ишек бит инде сере калын, ә пулеметның көче шәбрәк. Ә син без ачу белән ишекне анда былай итеп барып ача алмыйбыз. Я бер нәрсәгә куерып, я ничек тибепме? В общем, бөтенләй тишкәләнеп бетте инде. Тиле дә ата, но күрми бит инде, без дә аны күрмибез. Шуннан соң бер мәле ишекне ачып җибәрделәр. Бер озын, миннән озын инде. Мин ишек каршында. Мин атырга тиеш кешемен. Шуннан соң ул да миңа төзәгән автоматын. Мин дә. Шуннан минут та түгел, секундный делосы мин курокны тартып Немесен тәгәрәп төште. Хәтерегездә мәңгегә уелып калган вакыйга турында сөйләгез әле. Җәй көне бу. Көз, җәй түгел, көз. Хәзер мин термосларны салдым. Эй, күк килде дә, күк, ул күк дигән сүз, повар дигән сүз икән ул. Шуннан соң, два җегетләр мин әйтәм, Кырып утыргыз, шуны Юк! Нидә, Волида. Шунда каеннар үскән. Ну, каен арасында окоп безнең траншея шул нигән каен нык урман түгел инде, ну, урыны-урыны белән чыккан. Шунда Борыс бирделәр инде теге моннан чыккан балчыкны саласың да теге корган яфраклары белән маскировать итәсең. Хәзер термоста куйдым, теге котелокларын әзерләп тора идем. Ашларын биш бүлеп бирдем инде. Барысына да. Әле 8 малай инде без бер блиндажда. Шунан ипләп кенә барса, җәй көне бит сузылып ятканнар. Бу да сузылып, бу да. Шуннан соң, эй, күк, фәлән нәрсә китер, әллә ипи алып килергә кушты. Мин хәзер блиндажга төшү белән бух минем түбәгә. Шуннан тотып карыйм, баш исән. Шуннан соң икенчесе килеп төште, ярылган. Бу снаряд. Шуннан соң һәр нәрсә, бөтен балчык теге ниләр бит инде, аралы агач арасында инде. Шуннан өч, дүрт снаряд төшерде монда. Минем малайлар тезелеп яткан минем. Шуннан ипләп кенә, мин бит исән, ипләп кенә хәзер җирдән башын алдым. Шуннан карыйм, бер тавыш-тын юк. Ипләп кенә хәзер ни. Но монда бер кеше дә юк икән, куркыта төшерде. Шуннан чыгып карасам, инде теге агач башында берсенең мылтыгы эленеп тора. Читтәрәк башы өзелгән берсенең. Вот шундый вакытта хәзер нәрсә эшләргә? Хәзер теге командир роты йөгереп килде. Что ты наделал? Ди, мин әйтәм. Мин бит начальник түгел, мин әйтәм, сөйләп бирдем. Менә ашарга килдем. Менә шунда ашыйбыз дип утырган идек. Менә шундый хәл. Мин әйтәм, мин блиндажга ипигә төштем. Ә болар шунда нитеп калдылар. Ашны бүлеп әзерләп инде. Котелокка. Шуннан, эх, беда, беда. Малайлар әрәм булды, ди командир роты. Шулкә менә шундый бу эпизод бер ни генә, бер часть. Ә сугышта бөтенесе шундый. Һәр адым саен үлем көтәсең. Йокламаса кирәк. Аңгыраның йөргәләрен обязательно үзең үзең кайда икәнен онытмыйча, шуны гына онытмаска кирәк. Хөснетдин абый, сез яшьләргә ниләр әйтер идегез? Ничек әйтергә? Рәхәттә торабыз. Ашарга бар, эчәргә бар, торырга урыныбыз бар. Кемнән хуже торабыз? Әйбәт, яхшы торабыз. Шул әйбәт торган тормышны саклар өчен илне сакларга кирәк. Во-первых, илне сакларга кирәк. Ничек булса да илгә ярдәм итәргә кирәк. Кулың нәрсә җиткәнче инде, көчең җиткәнче. Әллә каян китереп биреп, или нәрсә диләр әле, грубо әйткәндә, авызыңа катырганы көтеп тормаска. Вот исән-сау яшәргә, яхшы укырга, укып беткәч, эшләргә кирәк. Илнең дәрәҗәсен күтәрергә итеп эшләргә. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.